Devam ederiz Tatar Meydanı Milli Analitik Tapşırıгын дуслар. Есігізге түшірем, кімдер біздің мейданға, тапшырылығызны яңағына тыңдай башлаган мейданымызға қошылған. Студиябыздың қонағы Татар Информ мәгълүмат агентлігінің Татар редакциясы баш мөхәррири Рамис Латыпов. Рамис, инде Башкортстанга сәфәрің турында бераз сөйләшеп алсак, урынлы булыр дип уйлыйм. Менә әле бүген генә Шәһри Казан газетасында Марсель Галиевның сүзләрен шәрехләгәннәр. Анда булай диелгән: Татар тамак хакына башкорт кына түгел, маймылга да әверелә ала дигән шундый сүзләре бәлки сиңа да килгәндер, әйме? Шәһри Казан газетасында. Син анда баргач шундый хисләр тойдыңмы башкортлар тарафыннан? Тамагы гүргә кертә икәнен беләбез инде без, әйме, ләкин башкорт та итәм икән. Бу дәрәҗәдә үк әйтергә бигрәк кыю итеп әйткәннәр дип әйтим, инде бигрәк кат итеп әйткәндер. Без бит инде бу проблеманы бик күптәннән беләбез. Һәм менә мин үзем булдым Илеш районында, менә минем максатым шундый иде. Илеш районында, Борай районында, Балтач районнарында булдым. Минем менә шундый үземә максат куйган идем. Мин бит инде беләм Илешләрнең, Илештә кемнәр чыкканын беләбез. Ул бит инде менә Татарстанның чын татар районнары белән ярышырлык дәрәҗәдә, бәлки узып китәргә күбесенә әле шул кадәр дәрәҗәдә татар шәхесләрен биргән район безнең. Шундый районыбыз ул безнең. Һәм шул районында мин берничек тә менә 80% башкорт яши дигәнгә берничек тә ышанып булмый аңа. Ул чын теге башкорт районнарыннан күбрәк, кайберәүләреннән анда башкортлар яши. Менә мин бардым, 10 районга бардым. Ничә авылда булдың барсы? Мин 10 авылга кирдем. Менә мин башта шундый максат куйган идем. Әйтәм, беренче чыраган 10 кеше белән сөйләшәм. Һәм бер нәрсә дә аларга теге элмичә, мин татар дип әйтмичә сорыйм милләтләрен, һәм башкортлар бармы дип сорыйм. Менә мин сорап чыктым, аларда беренче чырагы бүтән кешеләр дә әйттеләр үзләренең татар икәнлекләрен. Алар арасында башкорт булып язылганнары бар. Татар дип язылса да авыллары чын башкорт авылы дип саналганнары бар. Дөрес, аларда башкортлар бар, әмма алар теге башкорт телен укытырга дип көньяк-көнчыгыш районнардан җибәрелгән һәм кияүгә чыгып калган киленнәр, укытучылар. Анда күченеп килгән башкортларында мин үзем булган авылларда андый кешеләрне күрмәдем. Әмма авыллар анда 90% алар башкорт районнары. Халык шулай дип әйтә инде, бездә шулай кабул ителгән ди. Тагы бер иң кызык күренешләрнең берсе, мин Кенәзелга дигән авылда булдым, ул Удмурт авылы булган, анда бик аз гына күләмдә керәшен татарлары яши, руслар бераз гына яши, чиркәүле шундый авыл. Ул авылда да 80% башкортлар. Удмурт авылында. Теге исән кешеләр төрлечә әйтә ала, ялганлый да ала. Мин менә испатлар өчен сүземне мин аларның зиратларына кирдем. Зиратларда билгеле инде тәреләр, православ зират, православ кешеләр күмелгән, православие динендә кешеләр күмелгән. Фамилияләр Сидоров, Петров, Ивановлар. Авыл башкорт авылы. Менә бу бит инде көлке, әмма көләсе генә килми, ничектер кызганыч хәлдәге әйбер. Шулай булгач удмуртлар башкортка әйләнгән икән, татар авылын язалар инде. Сәбәпләрен генә һич кенә дә аңламыйм, һәм монда дөрес бу очракта теге Марсель абый белән бер өлкәдә килешеп була. Безгә дөрес моннан теге Казаннан ятып теге әйтергә дә мөмкиннәр, Казаннан ятып өреп ятасы сезгә җиңел ул диергә дә мөмкиннәр. Әмма барыбер да әгәр дә кеше ныграк булса, көчлерәк үз сүзен әйтсә, һәм без дә үз сүзебезне әйтсәк, бу дәрәҗәдә ул булмас иде. Тагын бер әйберне менә әйтәсем минем бик килә иде. Никадәр генә кайбер кешеләр шулай дип дөрестән дә шундый кешеләр бар. Алар теге башкортлар килгәч без башкорт дип әйтәләр, татарлар килгәч без татар дип әйтәләр. Хакимияткә карап, властька карап кинода кебек. Менә мин шуны әйтә алам, ул кешеләр шуны теге белсәләр, беләләрдер инде алар. Әгәр дә теге хакимияткә килү турында мәсьәлә чыга икән, аларның кем икәнлекләрен, чыгышларын бик яхшы беләләр. Чынлыкта аларның кем икәнлекләрен, чынлап аларның татар икәнлекләрен бөтенесе дә бик яхшы белә. Анда хәтта миңа шундый бер сүз әйттеләр, менә башкорт милли активистларның берсе әйтә. Без ди башкортларны үзебезнекеләр дип атыйбыз ди. Татарларны безнекеләр дип атыйбыз ди. Ягъни син кеше белән сөйләшү арасында кеше аңламаска да мөмкин. Бу безнең җегетме дип сорыйлар. Бу безнең җегет. Монысы үзебезнеке. Теге аңлап бетермәгән кеше бу әйберне белмәскә дә мөмкин. Әмма менә шушындый шифровка бар, кемнең кем икәне бик яхшы ачыклана һәм беленә. Без инде хәзер шулай хәзер
Башкортстанда яшәүче милләттәшләребез турында сөйләшәбез икән, үзебезнекеләр турында сөйләшәбез булып чыга инде бездә, яме, шулай бит. Biz bizdekiler bizde barısı da özümüzdekiler de bizde barısı da bizdekiler de Без бүлмибез әйме. Менә минем үземнең шундый фикерем, әйме, безгә чын менә гадел җанисәп кирәк һәм безгә гадел саннар кирәк. Менә татарны бәлки ул шуның белән дә ничектер теге аерыла торгандыр. Бездә бит инде шундый бер сүз бар. Татар дип әйтә аласың син, аның татар булса дигән. Шундый гыйбарә бар бит инде. Әгәр дә синең аның татарча сөйләшә һәм үзен татар дип әйтә икән, димәк син татар. Кайбер халыклар бар инде, алар әйтәләр, синең бабаң кем, син шул халык. Безнең шундый бераз теге карашларда аерма бар. Бераз гына түгел, шактый дип әйтим инде, шундый аерма бар. Без бит алай дип әйтмибез. Кеше үзен кем дип хис итә, ул шул халык вәкиле. Әгәр дә ул анда Илештә яшиме, анда Казан ортасында яшиме, әгәр дә ул үзен башка халык вәкиле, ниндидер халык вәкиле дип әйтә икән, әйтсен, ул аның теләге. Әмма бит монда кешеләр әйтеп торалар, без татар диләр, безнең телебез татар диләр. Монда бер башкорт та юк дип әйтәләр. Ул башкорт авылы, менә ул нинди һәм нәрсәгә кирәк бу? Бу бит минем фикеремчә, моны бит инде менә мәсәлән башкортлар шулай ук аңлый, башкорт милли активистлары шулай ук аңлый, ул халыкка көчләп тагырга кирәкми дип әйтә һәм бу теге ике халык арасындагы мөнәсәбәтләрне менә шушы бер катлауландыра. Алар әйтергә телиләр, менә сез киләсез дә монда шушы халыкка әйтәсез татар дип әйтеп, милләт арасын бозасыз диләр. Юк, милләт арасын улай бер бозмый. Милләт арасын боза менә бу кешенең милләтен бозып язу. Менә Рәмес, инде без сине дистәләгән татар авылында, Башкортстанда йөреп кайткан журналист буларак чакырдык. Мин үземдән дә шалтыраткалап, танышларымнан, таныш-белешләремнән, дусларымнан сорыйм. Алар инде элегрәк 10 ел элек белән чагыштырганда, анда Рәхимов вакытында бөтенләй административ усуллар файдаланыла иде. Хәзер инде демократия, анда юк, басым юк диләр. Гомумән менә бу исәп-хисап алу мәсьәләсендә. Син үзең тыйдыңмы менә шундый кешеләр административ басымны, кешеләргә ул алып барыламы, агитация эшләре, башка эшләр, алар чагыламы? Агитация барыла инде, агитация бара һәм аның өчен күп бик зур суммалардагы акчалар бүлеп. Димәк, дәвам итә инде элекке Бу әйбер дәвам итә. Дөрес, мин анысы белән килешәм, элеккеге шикелле түгел. Анда бит инде элек әйтәләр. Әмма шулай да, мәсәлән, безгә килә Башкортстандагы бер күренекле кеше дип әйтим инде, шәхес, ул әйтә, интервью сорагач шулай әйтә. Миннән бер генә мин интервью бирәм, рәхәтләнеп сезгә, бер генә үтенечем, минем милләтемне сорамагыз ди. Бу бит инде менә күрсәткече шулай ук. Мәсәлән, бездә шулай ук безнең район башлыклары арасында төрле милләттәге кешеләр бар. Аларның берсе дә үз милләтен яшерми, алар әйтәләр бит инде үз милләтләрен. Кем анда Мардвин, кем анда мәсәлән Крәшен, Шуаш, алар әйтәләр, менә мин шул халык вәкиле. Менә сезнең күргәнегез бармы Башкортстандагы мин татар дип әйткән район башлыгын? Юк бит ул. Без беләбез аларны чыккан авылларыннан чыгып кем икәнен. Һәм менә күптән түгел генә бер интервьюда миңа бер шушы башкорт милли активисты әйтә, аларны куялар шундый очракта гына татарларны. Әгәр ул яки башкорт дип үзе таныса, яки инде ачыктан-ачык үз милләтен әйтмәсә, һич югы. Мин мәсәлән әлегә күргәнем юк, менә мин район башлыгы, менә мин татар дигән кешене минем күргәнем юк анда. Сезнең бармы? Юк, шул минем дә. Минем анда синең шикелле шулай авылларда интервью алып та йөргәнем юк ала. Мин анда велосипед белән барып кайттым, кайтуына яме. Һәм анда дөрестән дә юлымда очраган кешеләр белән сөйләшеп бардым, анда миңа башкортлар очрамады. Инде мин Уфага кадәр барып җиттем, яме кешеләр белән аралашып, ләкин башкортлар очрамады. Сиңа очрадымы соң алар? Алар белән аралаштыңмы син? Башкорт булып милләте язылган кешеләр белән мин очраштым. Алар бар иде. Борай районында да бар иде, менә Балтачта да бар иде. Андый кешеләр мин шулай дип язылган дип. Балтач урамында мин мәсәлән бик озак йөрдем. Анда марилар бар иде. Шын рус егете белән дә мин таныштым. Башкортларны никтер менә күрмәдем. Алар кая китеп беткәндер, алар әйтәләр инде бу авылларның бөтенесенә башкортлар нигез салган дип. Кая китеп беткәндер инде алар, мин анысын белмим. Белмим дип без беләбез инде аны. Бу шикләрне бүлү бит инде шартлы рәвештә эшләнелгән 20нче гасыр башында һәм бәлки ул теге махсус рәвештә менә шушы ике халыкны ызгыштыру максатыннан эшләнгәндер. Чын башкорт районнары без беләбез бит инде, алар
Башкортстан составына кертелмәгән. Чын татар районнары Татарстанга кертелмәгән кебек үк, мәсәлән, Оренбург өлкәсендәге, Чиләбедәге чын башкортлар яшәгән авыллар, территорияләр, алар Башкортстаннан читтә калганнар. Казакстан белән Башкортстан уртасындагы районнар алар кермичә калганнар Башкортстан территориясенә. Без аны беләбез бит инде. Һәм менә шушы теге дөрес бүленмәү менә әлегә кадәр ул дәвам итә. Ул махсус эшләнелгән инде. Безнең халыклар берничек тә түгел инде ул. Мин алай дип уйламыйм алса. Безнең халыклар арасында шушындай ызгыш бар. Нәтиҗәдә алар теге берләшә алмыйлар. Ызгышалар да һәм теге килештерүне сорап өлкән абзыйга килеп рөхсәт сорарга тиеш. Әйдәгез әле безне килештереп бир дип. Мин максатны шул дип аңлыйм инде. Әмма без барбер нәрсә генә булсак та, без андагы татарлар, алар безнең кардәшләребез, без аларны кайсыдыр территориядә яшәгән өчен генә читкә кагарга бернинди дә хакыбыз юк. Аларның Ульяновский, Пермь, Пенза, Самара, Саратов, Мәскәү татарларыннан бернинди дә аермалары юк. Алар шул ук татарлар, алар шулай ук безнең туганнарыбыз, кардәшләребез. Шулай. Һәм безнең радио тыңлаучыларыбыз Рәмиз менә һаман шушы теманы күтәрәсе, башкорт темасын. Инде бераз гына ордыра да башлады инде, туйдыра да башлады инде дип әйтергә мөмкиннәр. Ләкин менә әйтәләр бит безнең халыкта яки халык булып каласың, яки балык булып каласың инде, телсез. Менә хәзер безнең ут күршебез булган Башкортстанда инде без үзебезнең милләтебезне, менә син әйткәнчә, җитәкчеләр монда яки гади халыкны әйтергә үзебезнең милләтебезне уңайсыз хис итәбез икән, бу акрын гына без сүзебезне әйтмәсәк, бу Татарстанга да килергә мөмкин. Инде Татарстанда да шул ук главалар әйткәнчә, яки башка урында син инде татар булуыңны яшәргә мәҗбүр булуың бар. Әгәр без инде менә шулай тараябыз икән һәм үзебезнең милләтебезне, үзебезнең халкыбызны үз сүзебезне әйтмәсәк дип әйтүем, бу куркыныч ниндидер бер шундый тенденция дип саныйм мин. Мин ахыр чиктә моны барыбер да теге моны бит инде башкорт халкы эшли дип әйтеп булмый. Моны аерым кешеләр эшли башкорт халкы исеменнән. Һәм бу әйбер алар аны аңлыймы, әллә аңлап махсус эшлиме? Бу бит инде таяк башы шул үзләренә дә килеп төшәчәген алар аны ачык мин беләдер дип уйлыйм. Ялган кешеләр исәбенә милләтне аны бит инде көчәйтеп булмый. Ул безне көчсезләндерергә мөмкин күпмедер дәрәҗәдә. Һәм менә без бит теге әгәр дә син үзеңнең кардәшеңне, туганыңны, өеңдәге кешеңне, кем булса да син якын кешеңне якламыйсың икән, әйдәгез әле яхшы булып калыйк, әйбәт булып калыйк, дәшмим әле дип әйтәсең икән, син бит аңларга тиешсең. Икенче чират синдә синең бит үзеңнең хөрмәт, үзеңә карата хөрмәт кимиячәк. Һәм менә без бүген менә шушы әйберне күпмедер дәрәҗәдә күрәбез дә, менә социаль челтәрләрдә без күрәбез, менә татарга нәрсәләр дип әйтелә, татар халкы булмаган, аны Мәрҗәни генә уйлап чыгарган, Ленин уйлап чыгарган, шунысын язып куялар, татар ул бөтенләй булмаган, шул ук вакытны язалар, татар ул татарлаштырган дип, ул булмаган халык ничек татарлаштыра аладыр инде, шундый теге булмагач ул бит инде булмаган. Һәм без үзебезне теге бөтенләй теге милләт буларак хөрмәтне үзебезгә югалтырга мөмкинбез, халыкка тарихыбызны без югалтырга мөмкинбез шул рәвешчә, әгәр без теге якламасак үзебезне. Моңа кадәр якламыйча да бердә дөрес эшләмәдек дип уйлыйм. Шулай. Менә радио тыңлаучыбыз юллаган хәерле көн, бүгенге көндә газсыз, интернетсыз җирләр бар бит. Аллага шөкер, Татарстанда яшибез, утыбыз да, газыбыз да, интернетыбыз да, телефоныбыз да бар. Шәймиев белән Миннехановка рәхмәт дигәннәр. Безнең җитәкчеләребезгә, Башкортстанда яшәүчеләр рәхмәт әйтәм икән. Безнең җитәкчеләр, алар бит инде бүтән территориядә яши, аларның бит инде анда яшәү урыннары. Мин шушы кайгырту мәсьәләсендә әйтәм, менә син йөрисең, бин башкалар безнең менә әле генә мәдәни җомга, Казан утлары газетасының баш мөхәррирләре барып кайттылар анда бит. Менә бу эш безнең җитәкчелек тарафыннан уртага салып сөйләшенә микән, ничек уйлыйсың син? Бу мәсьәләдә синең фикерләрең ничек? Төп нәрсәләр уңайдан сөйләшергә кирәк монда. Мин дә шулай дип уйлыйм. Беренчедән билгеле, алар анда салым түлиләр һәм алар теге алар салымны шунда түләгәчтән теге бөтен нәрсәне моннан Татарстан килеп юлларны салып биргә тиеш дип уйлау ул хата булыр иде. Әмма без ниндидер нәрсәнедер без анда барыбер эшләргә тиеш. Татарстан анда эшләргә ул безнең бурычыбыз дип әйтим инде.
Һәм дөрестән дә мин килешәм, монда теге журналистлар язып, яки янда язучылар йөреп кенә хәл ителә торган мәсьәлә түгел бу. Чөнки монда принципиаль мәсьәләләр буенча ничектер уртага салып сөйләшенергә тиеш, бу югары даирәләрдә шулай ук. Шушы җан исәпнең гаделлеген хәл итү мәсьәләләре хәл ителергә тиеш дип уйлыйм мин, һәм андагы халыкны яклау мәсьәләсе хәл ителергә тиеш.